Оның кул эшләрен төрле күргәзмәләргә сорап алалар. Райондашыбыз табигать дөньясы белән илһамланып яши. Аның гипстан, тузлы камырдан ясалган картиналары, штукатурка, балчыктан эшләнгән сыннары да шуны дәлилли. Пастель һәм акрил буяулар белән эшләнгән диварлардагы рәсемнәрдән сихри нур бөркелә кебек. Рәссамнар юкка гына пастель белән ясалган картиналарны рәсем сәнгате һәм графиканың бөтен байлыгын үз иченә тупланган дип әйтмиләрдер. Рисую и леплю я с детства, лет с 5, наверное, если не раньше. Как один начала, так и лепить и рисовать. Художественную школу закончила, потом курсы в Санкт-Петербурге, а именно барельефами занимаюсь уже около 12 лет, а конкретно на заказ уже профессионально. Ну вот лет 6, наверное, точно занимаюсь. Новиковларның һәр бүлмәсе төрле формада эшләнгән паннолар белән бизәлгән. Аларның күбесендә җәнлекләр, су хайваннары, кыр чәчәкләре сурәтләнгән. Бу матурлык Ярославаның табигать белән бер сулышта яшәвен тагын бер кат дәлилли. Идеи из интернета подчерпываю, по телевизору что-то интересное вижу, фотографии разных художников копирую или из головы, как фантазия придет, так накатит вдохновение, так начинаю лепить. Новиковлар җирлектәге иң уңган, иң эшчән гаиләләрнең берсе. Алар җир җимертеп эшли дә, матур итеп яши дә белә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.